90 яшьлек картларыбыз милләтебез горурлыгы. Бүгенге көндә авылларыбызның күрке, буыннарны тоташтырып яшәүчеләр булып торалар. Тапшыруның алдагы котлау сәламе Иске Мастяк авылында яшәүче нәкъ шундый ук якташыбызга юллана. Бүген үзенең олы 90 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аббасова Магирә Аллям кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Венера, тормыш иптәше Ренат, кызы Эльмира, тормыш иптәше Фәрит, улы Ирек, оныклары Лилия, тормыш иптәше Илшат, Рөстәм, оныкчалары Диляра һәм Артур котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Һәр кемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар. Чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда балам, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Әниебез безне бик ярата, барыбызны да тигез күрә. Ярый әле әниебез, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йолдызлы якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт иттең. Балачак, шукчак диләр. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр, әнием. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга, әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт, әниебез, барысы өчен дә зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булдылар. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, саулыкта, исәнлектә, иман байлыгы белән әле тагын озак яшәсәң иде, әниебез. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине, әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгенә салмас идем кайгы борчылар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен, әнкәй, баш иямин синең алдыңда. Хөрмәтле Магирә Аллямовна, чын күңелдән барча изге теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә бала оныкларыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улылыйбыз бүген сине без туган көнең зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше олылыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә
синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта син әни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.